Салават һәйкәле постаменттан алынамы, яки Миңлеғәлі Шаймуратовтың яқты исемен халыққа кем қайтарды? Башкортстан башлыгы Ради Хабировның тура бәйләнештә тарихи шәхестәрдің исемен мәңгеләштерү темасына айрым игътибар бирелде. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан кинематографистлар союзы рәисе Зөһрә Буракаева. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Зөһрә Диккатовна, дыйым алганда Ради Хабировның тура бәйләнештән нинди тәэсиратлар һерең? Дыйым алганда минең әле генә менә ничектер уйланып ултырам, бер генә тәэсират түгел әлбиттә. Мен уйлыйм, ниндәйдер был хатта яңа этапмы безнең республика башлыгы һәм җәмәгатьчелек менән яңа этапка сыгу булдымы был дип мәлімнән уйланып йөрүем инде. Безнең җәмгыятьнең инде икенче этапка үсеше. Гомумән безнең республиканың, чөнки мәсәлән, унда һорауда булды бит инде 17нче елдагы Ради Фәрит улы менән хәзерге Ради Фәрит улының аермаһын да әйтеп үттеләр бит инде. Һәм ысынлапта без ничектер башлыктың кем икәнен һәм башлык безнең кем икәнде белеп, без менә ничектер нимәнең әгәр беренче тапкыр әйтелде, култау безнең нык итеп ике якка аерга, һәр яңынан бер-беребезне бөтенләй икенче яктан асабыз дигән мин хәгымтә яһаным барбыр. Чөнки осрашу вакытна беренче тапкыр җитәкчелек хаталары дигән һүз яңгыраны. Багасы җитәкчелек хаталары дигән яңгырамай торган, шуннан ниндәйдер каты ошлай гына буласак, булай булмаячак дигән ниндәйдер катгый, ниндәйдер һүзләр яңгыраманы. Ничектер диалогка курылган бер булды һәм ысылапта нимәне күрһәтте? Ахиртала бик күп эшләр башкарылган социаль яктан. Шул ук мәсәлән, менә миңа ла килә, мин мәсәлән кино ягынан беренче тапкыр инцидентка җавап биргәнем бар. Менә нимәлә мен компетентлы шуга килә. Менә ошондай һорау килде, җавап бирегез әле дигән. Ул менә күреп тордыгыз инде тура эфиресендә генә, онда нисә 4000 һорау булды, әйбәт. Һораулар ысынлапта күп һәм әлбиттә уларны бөтәһен дә эшкәртү ягынан да ничектер миңа гомумән нәмә дип күренә, әйдәгез теге бергә булайык һәм диалог корайык дип теге кул һуҙған етәкселеккә без һаман да юк, инде без менә көрәш юлындабыз, һаман без көрәш юлындабыз дигән ничектер теге ниндәйдер позиция булырга тиеш түгел хәзер. Әмма ләкин менә ниндәйдер экологик катастрофалар берләштергәс, һаман ниндәйдер эстән ниндәйдер теге хәвеф туамы, ничектер менә дөйм хәвеф бар. Чөнки дөйм хәвеф бар, чөнки менә дөнья хәлдәре бит инде. Әмма бу экология халыкның менә бу кәефенә кул һелтәп карамайдар, шулай бит. Кул һелтәп карамайдар һәм без ничектер объектив карарга тиешбез. Кайдан хәвеф туай бит, шулкына мәсәлән миндә Салат Юлаев һәйкәле реставрация торганда һүзләрне ишеткәнем бар, ул менә берсе дә барып карагыз, онда без менә киткән бит инде. Астан да хәзер күренә башланы, менә аттың ялдары без хәзер без коррозияга бирелгән бит инде, ул күренә. Шамына элегрәк менә аттың теге ат бер һамак булып торһа, менә һәр аттың һаны ничектер теге бүленеп киткәне күренә, ничектер теге ниндәйдер нәмәләрдән эшләнеп киткәне. Исәптә ул реставрация кәрәк һәм менә мин үзем Мәскәүдә булганда исләйм. Онда беҙ халай эшләнек бит инде. Онда эшсе һәм крестьян кызы дигән теге зур постамент, онда эстән улар шакмаклы эшләнгән ине. Бер шакмагын алып, икенче шакмагын алып, эшләтеп уны реставрациялап йөргәннәрен эстән ысынлап та бөтә һәйкәлләрне. Димәк, менә шундай һәйкәлгә реставрация кәрәк. Башлыктың һеҙгә мөрәҗәгатькә җавабы охшанымы? Канәгатьһегезме? Мин уның әлбиттә мин икенче җавап көтмәгәнмен дә, мин уны ничектер үземнең
олорак яшьтәге тугандарым өчен олар нык борсылалар бит инде хәвефләнәләр. Ничектер уларның хүзләрен yetkергә тырыштым. Менә улар менә башлык әткәс барыбер бөтә халык алдында әйтһен һәм ошо һорауды күтәргә кирәк дип уйладым. Чөнки мәсәлән мин үзем ул һәйкәлләрдән архитектураны белеп йөргән кеше буларак әлбәттә мин ундый һорауды ихлас күңелдән менә ничектер уны кире куймастар дигән шиктән сыгып әйтмәнем. Мен башкалар ысынап та башлыктың менә уңайына туры килгәс, ул ябып бирһен һәм шулай дип шул максаттан һорау бирдегез. Шул күзлектән сыгып һорау бирдем. Ысынап та кызык булды. Һәм кино сәнгате турында һорау бирмәйм дигән башлыкка шулай бит. Башкорт киноһын борсыган һораулар, проблемалар юкмы? Башкорт киноһының мәсәлән, шул тарихи шәхесләрне мәңгеләштерү буенча безнең проблемалар нык күп. Һәм без ошо арала бик кызу гына түңәрәк өстәл үткәргәнбез. Октябрьдә бәлки республика көненә карата ни өчен дигәндә Сөнки булда диалогка корыла торган эш. Без беренче тапкыр күтәреп маташтык. Әлегә килеп сыкманы, хәзер инде авызымрак һәм бәлки катгырак күтәрербез. Чөнки кино сәнгатен башка республикалар бөтенләй икенче кимәлдә күтәрә башланы. Башкортстан күп өлкәләр беренче килә. Менә һанап тормый. Өлкәһендә башка өлкәләрдә беренче урынга сыга башлаган кысынатта. Нименең сәнгать өлкәһендә лә без кайһы бер позиция буенча, шул мәсәлән фольклорды үстерү буенча без ысынап та менә башка өлкәләр белән сагыштырмаса, безнең симфоник музыка менә шул яктан инде менә безнең мәдәни яктан. Кино өлкәһендә без тәүгеләрдән киләйник, без ул позицияны үкенечкә каршы күпкә артта калдырдык. Димәк, әлеге вакытта әйтергә ярамаган республика күпкә арттарак ине, хәзер алгарак сыга башланы. Әлбәттә, безнең милли регионнардан иң көчле әле ханалган һәм бик күпкә үсешкән ул безнең Якутия саха кинематографы. Сәмләнергә, үсешкә урын бар дип әйтәйек, һәм тагылар бер сәмләнү дә түгел. Улар менән тәҗрибә менә уртаклашып, менә уларның менә ошондый тәҗрибәһе бар. Әзәгәр бит ошо тәҗрибә турында әңгәмә курайык, чөнки ошо тәҗрибә ул менә нименең безгә яңадан велосипед уйлап сыгарга түгел. Әзәгәр менә ошо тәҗрибәне кулланыйк, һәм үзебезнең файдасына да дәвам итәйек. Үзебезнең элекке казаныштар нигезендә яңадан алгы рәттәргә сыгайык дигән әлеге баягы диалог корылган әңгәмә булырга тиеш дип мин нык өмет итәм. Һәм без әлбәттә кинематографты аксашлау саганагы итеп түгел, тап милли телдәрдә төшерелгән кино ул сәнгать төренә инергә тиеш. Һәм республикалар итәкчелеге ягынан яклауга мохтаҗ сәнгать төре дип алабыз. Үсешкән милләтнең, үсешкән республикаһының үзенең үсешкән телевидениеһы, үсешкән киноһы, театрдары гөрләп торга тиеш, башка симфоника музыка, башка фольклор музыка. Әлбәттә, булырга тиеш барыһы. Бына онытылган исемдәр музее дигән теманы күтәрде шулай республика башлыгы. Бу әлбәттә төрле шәхесләребезнең исемен кайтару буенча музейда расласак, һәм уларның исемен мәңгеләштерелсәк тенә. Әгәр буны кино дөньяһына күсәрһәк, нинди шәхесләребез турында фильмдар күрергә теләринегез, эшләргә теләринегез? Ой, ул һорауды миңа гел бирәләр, һәм без интервью биргән һайын шылтыратып әйтәр, нишләп һаман Урал Батыр менән Славчылай кино юк дип. Әлбәттә, без һәр ултырып йөз исем әйтә алабыз, кем торганда без кино күрергә теләринек. Объектив алганда безнең хәзер кино сәнгатендә нимә исәптә без теге нима урта звено диләр бит әле. Урта звено нык безнең һәр көчле, безнең гримерлар да, яктыртучылар да, нимәләр дә виз бар. Хәзер безгә әдрәк теге акса булһа, ниндәй бер шәхестә мәсәлән һугыш елдарыннан алһак та, я һугыш елдары я эвакуация турында кино төшергә була менә хәзер шәхестәр буенча тик ундер камерныйрак, әдрәк теге массовка бик талап иткән күбрәк теге интерьерларда булган кинолар төшергә була менә хәзердән. Әгәр безгә мәсәлән
шул ук мәсәлән Муллаин Хариковта әйтеп киттеләр, ибет. Әлбәттә, уның мәсәлән уйланулары, ниндәйдер нәмәләре, ниндәйдер шундайрак күбрәк интерьер, ниндәйдер шундай аша ниткәндә, уның турында кино төшерергә була. Тик уны бит инде тормышка ашыру өчен, әлбәттә, безгә хәзер ниндәйдер план корып, ниндәйдер җитәкчелек белән диалог корып һәм улар белән диалог корылга инвесторлар табыласак. Менә был яһәттән республика башлыгының башкорт киноһына игътибарын тояһыгызмы? Беренче республикага килдек, Ради Фәрит улы Караны, Булат Йосыф белән алар әңгәмәләшеп утырдылар. Гомумән ниндәйдер кино турында менә булай ысынында әйткәндә асыктан асык һөйләшү әле булганы юк. Тимәк, булыр дип көтеп калабыз, түңәрәк өстәл. Түңәрәк өстәл булыр дип башлыкны булмаһа ла безне ишеттерделәр дип уйлыйбыз, чөнки моны тарихи шәхесләрнең исемен тергезү ул әлбәттә киләсәк буындар аша ул тик визуаль сәнгатьтәр аша гына булырга тиеш. Моны аша китаптан сыгарудан тарихи үкенечкә каршы бик зур эш эшләйләр, әлбәттә, безнең тарихчылар. Әмма яшьләр визуаль сәнгатькә омтыла һәм улар әгәр тарихты белә икән, безнең Россия тарихын белә икән, улар әлбәттә кино аша гына беләсәктер. Тимәк, башкорт киноһына зур өметләр баглайбыз. Әңгәмәгез өчен һезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортстан кинематографистлар союзы рәисе Зөһрә Буракаева булды. Башкортстан башлыгы Ради Хәбиров белән туры бәйләнеш йомгаклары турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.